Hürmetli millettəşlər deyib sözümüz başlayısım kilə. Mənə indi biz bugün Cəlil oxularının 3-cü günün tamamladıq. Qarab çıxdıq barlıq qatnaşıcılarına. En birinci şəraitdə bik zor rəhmət bütün kişiyə, qatnaşqan həm əzirləvçilərə. Şundan da bu yıl konkursunun geografiyası şartlı keng, bu bik şartlandıra seyindirə. Mənə şunday okullar, mənə şunday işaralar bilən gənə biz özümüzün millətimizdə neyindir millətpərvərlik deyib aytıq hisslər uyatalabız. Lakin bir нәрсә көңеліне bir şey yaxşı ayırın, yaxşı oturda сөйләп тұрасыз, lakin нәрсә bir şey көңеліне. Қызғанышқа қаршы Татарстандағы біздің қатнашушылар мектеп программасындағы әйберлерге көбірек игътибар еткендер. Әлбәттә ул әйбәт, lakin мектеп программасынан тыш біздің Жәлилнең әле иҗаты шактый киң. Менә шуңа игътибар итәргә, алга таба игътибар итүгезне сорар идем. Һәм инде сөйләм теле. Мен үзем сәхнә теле укыткачтан сөйләм теленә игътибар итәсем килә. Мен аңлыйм, һәрбер төбәкнең үзенең диалект, үзенең сөйләме. Бу сезнең туган тел. Әмма дә ләкин без шушындый конкурсларда катнашабыз икән инде, мөмкин кадәр әдәби сөйләмгә якынлаштырырга кирәк. Карыйбыз, бер үк төбәктән киләләр бит, ләкин сөйләмнәр бер үк булырга тиеш, бер карасаң, берсендә җирле сөйләмлек калган, берсендә инде әз генә сизелә, шушай булыр. Аннан соң материал сайлау, тагы шуңа кайтам. 3 яшьлек бала һәм инде 25 яшьлек кеше айырмасы бик зур бит. Мәктәп баласына, башлангыч класс балаларына, хәтта ки урта сыйныф балаларына да вакшат шигырын алу ул бик үк дөрес түгел. Йомшак кына әйтеп әйткәндә. Вакшатны олы кешеләрдә аңлап бетерә алмый. Бүреләр, вакшат менә шундый шигырьләр әйтеп. Шуңа күрә зинһар игътибарлы булыгыз. 3 куплет улак шигырь башлангыч сыйныф балалары өчен ул муеннан җиткән. Анда ул фикерне дә тота, дөрес иттереп сөйли дә, аңлый да бала. Сезнең дә эшегез җиңеләя һәм бала да матур иттереп күренә. Шуңа күрә алдагы көнгә менә бу безнең кичкенә генә теләкләребез, буларны истәп торсыз дип уйлыйбыз. Аннан соң әзерләнгән төбәкләрне аеруча әйтеп китәсе килә, монда Чиләбе өлкәсе, Свердлов өлкәләре, чит төбәкләрдән дип әйтим, Татарстан читтәге төбәкләрдә булар бик яхшы әзерләнгән. Шуңа күрә ул күренеп тә тора, балаларны сайлагансыз, матур иттереп үткәргәнсез бу чараларны. Зур рәхмәтләр сезнең барыгызга да, һәм инде киләсе елларда да сезнең белән очрашырбыз дип өмет итәбез. Исән сау булыгыз.